Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Дуслар, сәлам. Мен біріншіден сіздің білен танышайым. Мұнда кімлер Қазан бар шақары, Қазан құлыны көтәріңіз. Шәп. Шаулы бар ма біздің мұнда? Шаулы? Yok, Әлмәт. Әлмәт күлдер. Шәп, рахмат. Кім тағын қайсы шақырлар мұнда? Бейіктау. Шәп, тағын? Арша. Балташ. Исәнісіз, қадірлі кімлер. Татарстан енді мұнда Қазан белән генә шикләнмәгән, бик яхшы шул яктан. Чөнки без бүген сезнең белән татар мәктәбе үсеше турында фикер алышабыз. Бу бары тик Казанга кагылышлы сорау түгел. Һәр бер җирлектә татар мәктәбе Казаныбызда, Татарстаныбызда бар. Һәм аның проблемалары, шишелешләре дә уртак булып тора. Без инде менә татар мәктәбе үсеше езиди дигәндә ярты ел элек фәнни тикшерүне ясый башладык. Ул шундый иҗтимагый фәнни тикшерү эшләре алып барылды. Без гомумән дөнья тәҗрибәсен башта өйрәндек. Кайда ничек менә төбәк телләрдәге мәктәпләр эш итә. Төбәк телләрдәге школы с региональным языком обучения. Ягъни бу Татарстанга ошаган ситуациядагы мәктәпләр, илләр, төбәкләр турында сүз алып барыла. Аларда ничегрәк бу мәктәпләр яшәп килә. Аның буенча безнең аерым лектор булыр. Ул лектор Алоис фонд колгызны. Менә бу безнең белгеч аның турында җинтекләп сөйләр. Мен аның турында берничә сүз кенә әйтермен. Гомумән менә бу фәнни тикшерү турында берничә сүз әйтеп китәм. Сезнең һәрберегездә кулларыгызда менә бу кагаз бардыр. Шулай бит. Мин аны әзрәк сезгә ачыклап китәм. Менә бу фәнни тикшерүнең бер нәтиҗәсе булып тора. Анда хаталарга инде бик игътибар итмәгез, чөнки без аны әле шундый бу төп нәтиҗә түгел. Бу әле беренче этапның нәтиҗәсе дип әйтеп була. Бу нәтиҗәләр әле ул бик кыскача монда язылган. Чыннан дигәндә бу брошюра нигезендә 70 слайдлы презентация ята. Мин аның бер өлешен хәзер сөйләп китермен сезгә. Нәрсә өчен кирәк бу фәнни тикшерү? Без гомумән татар телле мәктәпләренең проблемаларын да тикшердек, карадык, экспертлар белән сөйләштек. Башта без 15 төрле эксперт белән фикер алыштык. Менә Ектор Алоисны мин тәкъдим иттем инде сезгә. Марат Абыгибадинов күрсәтер үзегезне. Шулай безнең бүген әңгәмәдә катнашыр чит ил экспертлары һәм башкалар. Анарсын айрым безнең этап, фәнни тикшерүнең айрым бер этабы фокус группалар булды. Ягъни без экспертларны бергә җыеп, алардан күмәк интервью алдык. Башта безнең татар мәктәпләренең директорлары булдылар, берничә кеше. Шуннан соң без укытучылар белән сөйләштек, татар мәктәпләренең укытучылары белән бу шулай айрым бер фокус группа булды. Һәм ата-аналар белән аралаштык. Алда әле безнең берничә фокус группа көтә. Хәзер бу шундый ярдәм итерсез инде мин кай вакыт рус сүзләрен кыстырам. Промежуточный ничек безнең була? Арадаш этапны, арадаш нәтиҗәләр дип әйтеп була моны. Әйдәгез киттек, безнең вакытыбыз бик күп түгел. Кликер инде безнең. Мин алдан бер сүзне генә әйтәм, тагын кириш сүзне. Менә бүгенге лекциялар һәм менә бу тикшерү хәзер әйтеләр. Бу сезнең өчен бер уйлану өчен материаллар була.
Бу экспертларның фикере генә, сезнең фикерегез бүтән булырга мөмкин. Әгәр фикерегез булса, менә монда яза аласыз, аннарысын бәлки без сезгә микрофон бирербез. Һәм иң ахырда безнең 7-нче яртыда, 6-нчы яртыда бик мөһим өлеш көтә безне, бу ми давылы. Мозговой штурм була. Ми давылы нәтиҗәсендә без шул менә есть идеяны бергә язып китәрбез. Татар мәктәбенең үсеше буенча есть идеяны бергә язып китәрбез. Һәм бу исследование, тикшерү эшенә киреп китәр менә бу тәкъдимнәрегез. Ягъни сез экспертларны тыңлыйсыз, бу критический масса үсә сездә, бу мәгълүматның өлеше үсә, һәм аның нигезендә, үзегезнең тәҗрибә нигезендә сез инде үз фикерләрне әйтерсез. Дәгез киттек. Ну, беренче өлеше төбәк телләрдәге мәктәпләр дөнья тәҗрибәсе экспертлар карашы дип атады. Ул сезнең менә бу брошюркаларда бар. Тәҗрибә төрле, кайсы бер илләрдә тулысы белән татар мәктәбенә охшаган мәктәпләр эш итә, ягъни төбәк телләрдәге тулысы белән белем бирүче, төбәк телләрдә тулысы белән белем бирүче мәктәпләр бар. Ул Испаниянең Каталония төбәгендә, Басклар илендә бар. Бөек Британия дигәндә Уэльс дигән төбәкне беләсезме? Менә шунда вали телендә тулысы белән укытыла торган мәктәпләр бар. Һәм алар күптән түгел генә эш итә башладылар. Һәм 10-15 ел эчендә алар бик яхшы нәтиҗәләргә килделәр. Аның буенча күп кенә тикшерүләр интернетта бар, инглиз телендә дә, хәтта рус телендә дә ул тикшерүләр бар. Канада беләсендә Квебек төбәге, анда тулысы белән француз телендә укытыла торган мәктәпләр бар. Бу инде аларның инглиз телле мөхиттә юк диярлек дәрәҗәдә, күбрәк инде француз телендә булган мөхит һәм мәктәпләр эштә. Франция дигәндә менә анда шулай берничә төбәк телләр бар һәм шул төбәк телләрдә билингваль мәктәпләр эш итә. Һәм бары тик төбәк телләр фән буларак кына укытыла, башка бу төбәк телендә белем юк, бары тик тел генә, бу Сингапурда, Австралиядә, Америкада, Финляндиядә. Ну, Финляндия дигәндә без монда швед телен күз алдында тотмыйбыз. Нигәдер безнең бу бармый. Менә шундый безнең бар карта, сез күргәнсездер, монда шундый географиясы, төбәк телләрдәге мәгариф системасының географиясы. Бу Татарстанга охшаган инде ситуация. Ну, так, хәзер мен менә моның турында берничә сүз әйтеп китәм. Менә гомумән Татарстан тәҗрибәсе турында әйткәндә, иҗтимагый караш шундый бар, җәмгыяви караш. Безнең 4 типтагы җәмгыять 4 типтагы татар мәктәбен күз алдында тота. Ягъни бу җәмгыятьнең карашы, уртак шундый карашы, усредненный. Беренче тип ул татар телле гимназиялар, алар чын-чынлап татар телендә укыталар фәннәрне, алар бармак белән санарлык, сез ул проблеманы беләсез. Икенче типтагы мәктәп, җәмәгатьчелек шулай дип аны күрә, ул татар телле мәктәпләр дип язылган, анда татар мөхите бар, анда татарча укытучылар аралаша, укучылар күпчелеге татар телен белә, әмма фәннәр күбесенчә рус телендә укытыла. Бу инде безнең татар мәктәпләренең төп өлеше. Üçüncü tipi ул шундый этник-культур компонент белән булган татар мәктәпләре, анда инде гомумән татар телендәге белем бирү каралмаган. Бу инде Татарстанда һәм Татарстаннан тыш булган татар мәктәпләре турында сүз бара. Һәм инде 4нче тип ул рус-татар мәктәбе дип аталган. Анда кайвакыт татар мөхитен очратып була, күп очракта бу мөхитне кызганыч очратып булмый. Әмма аталышы рус-татар мәктәбе, анда татар класслары булырга мөмкин. Бу шундый 4 типтагы мәктәп, җәмәгатьчелек шуны күрә. Бәлки башка типлар да бар, әмма
аның турында ничектер кеше белеп бетермейді. Һәм менә бу 4 типтагы мәктәп аның ошаган мисалын башка илләрдә дә күреп була. Хәзер ничек бармый? Буламы? Хәзер инде берничә проблема да тукталып китик. Кадрлар мәсьәләсе. Авропа тәҗрибәсен шундый уртак итеп карасак, Авропада төбәк телле мәктәп укытучыларын әзерләү, телне начар белгән укытучыларны яңадан әзерләү системасы бар. Аның турында инде экспертыбыз сөйләп китәр. Ягъни элек шундый ук күпчелек Авропа төбәкләрендә гомумән төбәк телләрдәге мәгариф булмаган. Безнең менә Татарстанга татар теле мәгарифкә күпме ел? Татар мәктәбенә 25. Кем тагын күбрәк әйтә ала? Татар мәктәбенә күпме менә как вот институт буларак бу 90-нчы елларда булдырды. Иртәрәк булмаган микән татар мәктәпләре? 120-130 ел дип әйтеп була. Ну, Марат абый аны бәлки безне анарсын икенче төрлерәк әйтер. Ягъни татар мәктәбенең традициясе, тәҗрибәсе, тарихы бик тирән дип әйтеп була. Татар теле мәгариф электән элек булган, нәкъ бүгенге типтагы мәктәп инде ул шулай ук бер гасыр дәвамында диярлек эш итә. Менә Авропада андый тәҗрибә булмаган, 25-30 ел элек кенә ул телләрдәге мәгариф барлыкка килә башлаган. Кайсы бер илләрдә хәтта 10 ел элек кенә барлыкка килә башлаган. Кайсы бер илләрдә мәсәлән менә Окситаниядә да берничә ел гына эш итә ул мәктәпләр. Әмма алар ниндидер нәтиҗәләргә килделәр инде. Һәм менә шуңа күрә без аларның тәҗрибәсенә таянырга тиеш булабыз, чөнки алар инде нидер уңышларга ирешкәннәр. Һәм аларның мәсәлән укытучылары юк диярлек дәрәҗәдә булган. Ягъни төбәк телләрен камил дәрәҗәдә белгән укытучылар булмаган. Хәзер алар бар, ничек шулай килеп чыккан. Бик көчле итеп әзерләү системасы формалашкан, бик көчле переподготовка инде, квалификацияны күтәрү системасы барлыкка килгән. Һәм элек бар итек дәүләт телен генә камил дәрәҗәдә булган кешеләр, укытучылар, алар төбәк телендә бик камил дәрәҗәдә белә башлаганнар. Безнең хәзер ул проблема белән очрашып була, кайсы бер татар мәктәпләрендә татар телендә укытырга тиешле укытучылар кайвакыт телне камил дәрәҗәдә белмиләр. Мин үзем дә татар телен камил дәрәҗәдә белмим, әмма менә татар мәктәбендә укытырга бик шат булыр идем. Мин уйлыйм, миңа 1-2 ай укырга да татар телен яхшылап интенсив узарга да мин татар телендә укыта алырмын дип уйлыйм. Минем шикелле кешеләр, яшь буын университетны бетергән сәләтле яшьләр, алар аз түгел. Аларны шулай ук бу инде гипотеза буларак, аларны шулай ук берничә ай дәвамында татар теленә, яхшы татар теленә, әдәби телгә өйрәтеп була. Һәм менә кадрлар мәсьәләсенең бер чишелеше дә шундый була ала. Хәзерге вакытта дигәндә, менә бу Марат Вазыйхович Лотфуллинның бөтенегез беләме, менә монда. Мәгариф үстерү институтының белгече, баш белгече, фәнни белгече. Һәм менә ул шундый саннар китерә. Мәсәлән, бу балалар бакчасына карата, балалар бакчалары өчен ел сайын 500 тәрбиячене чыгарырга кирәк. Татар телле тәрбиячене. Хәзер ул 60 тәрбияче генә әзерләнә. Бәлки күбрәктер саннар буенча, диплом буенча, әмма чын татар телле тәрбиячеләр елына бар тик 60 кына чыга. Һәм укытучыларга карата да шундый проблема бар. Шуңа күрә
Быйыл инде бу проблеманы президентыбыз да күтәреп чыкты. Ул милли мәгариф институты турында әйтте, шундый инициатива була. Алла берсә, бәлки шундый университетыбыз милли педагогик университет барлыкка килер. Әмма анда ничегрәк укытылыр әле, нинди укытучылар чыгыр әле, бу зур сорау астында. Киләсе слайд бар. Инде методика турында сүз алып барганда, безнең менә Алсу Гилмутдиновна дигән экспертыбыз бар. Ул ялгышмасам Гумбольдт университетында үз диссертациясын яклаган кеше. Аның фикеренчә, Татарстанда билингваль методикаларга таянып эш итүче мәктәпләр юк. Билингваль методиканы кызганыч әле Татарстан үзләштермәгән. Чөнки аның үз фәнни нигезләре бар, аның үз методикасы бар. Ничегрәк, нинди пропорцияда татар телендә укытырга, нинди пропорцияда рус телендә укытырга һәм гомумән инде хукукый статустан да юк билингваль мәктәпләр. Әйе, ике теллек бар ул мәктәпләрдә, әлбәттә, рус телендә дә, татар телендә дә балалар сөйләшә татар мәктәпләрендә. Әмма методикасы дөнья тәҗрибәсенә, фәнни методикага нигезләнеп эш итүче билингвальлек әле бездә юк. Менә кайсы бер Авропа илләрендә инде андый тәҗрибә бар. Һәм анда төрле пропорцияда, кайдадыр 50-50 укытыла, кайдадыр 70-30, ягъни 70% мәсәлән, әгәр дә безнең мисалга карасак, 70% укытыла татар телендә, 30% рус телендә мәсәлән, яки 30-га 70 киресенчә. Кайдадыр мәсәлән, башлангыч мәктәптә күбрәк төбәк телләрдә бирәләр белемне, анарсын өлкән классларда күбрәк төп дәүләт теленә кешеләр. Кайсы бер өлкәләрдә киресенчә башта башлыйлар, әгәр дә төбәк телен балалар начар беләләр, башта белемне башлыйлар инде. Алар белгән телдә һәм әкренләп күчә башлар төбәк теленә. Бу төрле мисаллар. Ләсе слайд. Инде бу инде безнең киңәшләр китте. Монда мәгълүмат безнең тулысы белән кызганыч сөйли алмыйм мен. Шуңа күрә мин ничектер бер өлештән икенче өлешкә күчәм. Менә киңәшләргә килгәндә, экспертларның киңәшләре. Менә бу киңәшләр беренче чиратта инде, әлбәттә, бу һәрберебез җәмгыятьтә, Татарстан җәмәгатьчелеге арасында, татарлар арасында гына түгел, рус телле кешеләр арасында да бу сүзләрне еш очратып була. Телләрнең статусларын тигезләштерергә кирәк. Бу әлбәттә кирәк дигәндә, бу кирәк сүзе астында бик күп гамәлләр тора. Әмма бу инде шундый уртак бер гомуми бер тәкъдим. Халык канунда, дәүләт өлкәсендә дә төбәк телләрен дәрәҗәсен үстерү кирәк. Ягъни кешедә, мәсәлән, Татарстанга килгәндә, татар кешеләре арасында гына түгел, рус кешеләре, башка милләт вәкилләре арасында татар теле ул бер үз анның бер өлеше булырга тиеш. Татарстан үз анның бер өлеше булырга тиеш. Менә әйтәләр бит, рус кешесе дә әйтә, мин Татарстаннан. Әйтәләр бит. Мин Татарстанлы. Анда идентичность бар, төбәк идентичность, региональная идентичность. Һәм менә бу өлешнең, бу үз анның бер өлеше, шул телнең, татар телен әзрәк булса да белүне кертергә кирәк. Татарский язык должен стать частью региональной идентичности всех татарстанцев. Такая рекомендация. Икенче, инде бу шулай һәрвакыт бу сүз коела, муниципаль һәм дәүләт хезмәткәрләренә төбәк телләрен тапшыру өчен квалификацион имтиханнар системасын оештыру. Ягъни менә муниципаль хезмәткә керә кеше, ул татар теле имтиханын бирә. Һәм бу күбрәк бары тик
татар теле районнарга гына кагылмый, бу барлык Татарстанга кагылырга тиешле бер рекомендация тәкъдим. Өченче, ул телләргә икътисади бәя бирергә кирәк. Дать экономическую стоимость языкам. Ягъни, мәсәлән, кеше эшкә керә, һәм эш бирүче, работодатель аңларга тиеш. Ике телле кеше аның өчен күпкә әһәмиятлерәк. Чөнки ул теге маркетинг ягыннан, клиентларны җәлеп итү ягыннан ике телле ул кеше ул күпкә мөһимрәк булып китә. Ул нидер истәмә кертә ала, нидер истәмә кырым кертә ала аны кеше. Мин менә без күпбездер кафега кереп, әгәр дә татар телле сатучыны күрсәк, ничектер күңел йомшара, шулаймы? Бармы анда нәрсә? Һәм менә бу әйберне аны ничектер хокук системасына түгел, ничектер күбрәк аны турында сөйләргә кирәк. Нинди өстенлекләр бирә бизнеска менә ике телле кеше. Дүртенче тәкъдим билингваль мәктәпне тәмамлаучылардан төбәк телләрендәге мәктәпләрне тәмамлаучылардан тәрҗемәчеләр, дизайнерлар, яңа медиа контент булдыручылар кластерын оештырырга кирәк. Ягъни айрым бер хезмәт рыногы оештырырга тиеш менә бу татар телле кешеләрне үз эченә кертә торган. Безнең ул оеша башлаган инде, шулай бит. Татар журналистлары бар, безнең эшмәкәрләре бар. Һәм бу үсә барыр, ул тренд бар, Аллаһка шөкер. Мин инде тизрәк бу нәтиҗәләрне сөйләп китәм. 5-4 минут минем кала. Шулай киңәшләр арасында республикада тел сәясәте концепциясын булдыру һәм менә бик мөһим бер шундый караш, бу принцип инде. Максатчан сәясәт ул ике буыннан гына үз нәтиҗәләрен бирә. Ягъни без телне тигез дәрәҗәдә кулланышка керсә, әле ике буыннан соң гына безнең чынлап тел статуслары тигезләшер. Ике буын, ягъни 30 елдан артык, 30 ел дәвамында башкарыла торган сәясәт кенә үз нәтиҗәләрен бирер. Һәм менә 25 ел эчендә Татарстанда булган сәясәт, ул әзрәк булса да үз нәтиҗәләрен бирә башлады, әмма ул әлбәттә әле камил түгел. Һәм моны күздә тотып экспертлар шундый нәтиҗә ясаганнар. Безгә тел сәясәте концепциясе кирәк һәм дөнья тәҗрибәсенә таяна торган концепция кирәк. Әлбәттә бу Россиянең хокук системасын күз алдында тотыла торган әйберләр инде. Бу икенче киңәш бик мөһим. Киңәш җәмгыятьтә билингвальлекне һәм полилингвальлекне, күп телләрне белүне актив пропагандалау кирәк. Бу айрым бер медиа концепцияда булырга тиеш. Чөнки башка илләрдә андый нәрсә бар. Бездәге шикелле менә татар теле нәрсәгә кирәк, ул башка Авроп илләрендә дә шулай булган. Алар да әйткәннәр, нәрсә өчен безгә теге мәсәлән валид теле Уэльста. Инглиз телендә дә сөйләшә алабыз. Безнең төп дәүләт теле инглиз теле, андый әйберләр дә булган әлбәттә. Башка төбәкләрдә андый әйберләр булган. Әмма максатчан менә шундый сәясәт үз нәтиҗәләргә китергән. Аннарсын шундый киңәш төрки телләрдә үзенчәлекле контентны булдыру. Ягъни күбрәк казахлар белән, күбрәк төркләр белән, күбрәк Үзбәкстан халкы белән эш итү, бердәм медиа кырны булдыру, методикалар буенча фикер алышу, чөнки безнең телләребез дә уртак, проблемаларыбыз да уртак булырга мөмкин. Татар телендә белем бирүче мәктәпләрне үстерү программасын кабул итү,
башка территорияларда үрнәген тарата торган модель мәктәп булдыру, ягъни без модель мәктәпне булдырабыз. Һәм аның нигезендә инде идеаль татар мәктәпне булдырабыз. Берничә ел эшли, һәм аның нигезендә без бу үрнәкне, бу мисалны таратабыз башка мәктәпләргә. Шундый тәкъдим. Һәм инде сынысы бер-ике татар телле мәктәпне укучыларын, уңышларын бәяләү нигезендә халыкара программа системасына кертү. Бизны бу программаны беләсездер, укытучылар. Система оценки учащихся международная. Халыкара бу система, аңарга татар телле мәктәпләрне кертү. Кайсы бер мәктәпләребез инде Татарстанда бу система керә башлаган. Ничек бу системага кереп була? Бу афойдыгыз так. Беренче чиратта бу монда бизнес турында гына сүз бармый, шулай IBO системасы бар. Без аның турында сөйләп китербез әле. Бу системаларга керү кандидат буларак һәр вакыт анда заявка да биреп була. Менә визага. Бу ничек инициативаны күрсәтәсен, әкренләп аларның стандартларын өйрәнәсен һәм бу стандартлар нигезенә таянып эш итә башлыйсың. Кайсы бер мәктәпләребез инде бу системага керә башлаган дип әйтәм. Икенче слайд. Буларны әйтеп тормыйм инде, безнең хукуки проблемаларыбыз бар. Анда институт прописки дигән нәрсә бар. Татар телен белмәгән балалар татар мәктәбенә укырга керә. Аннарсын безнең конкурс системасы хәзер юк татар мәктәпләрендә, элек бар иде. Аннарсын инде гослар әлбәттә үзенең өлешен кертә. Һәр бер проблема белән эш итеп була. Мәсәлән, шундый тәкъдим. Татар телен белмәгән балалар татар мәктәбенә керсә, аларга аерым бер адаптацион программа күрергә. ИПР дигән механизм бар. Бар бит безнең. Индивидуальный план развития, шәхси үсеш планы. Менә шуның нигезендә хәзер закон андый мөмкинлек бирә. Шуның нигезендә бер ел эчендә шундый шәхси эш алып барырга шундый балалар белән кем татар телен белми. Әлбәттә бу кыен, бу нинди ресурслар таләп итә, укытучыларның ресурслары вакытын таләп итә. Әмма моны аерым бер механизм буларак программага кертсә, һәм аңа нинди ресурслар җибәрсә, акчалар финанслау әзрәк булса, бу әзрәк булса да бу татар телен белмәгән балаларның проблемасын чишер иде. Татар мәктәпләрендә татар телен белмәгән балаларның. Җәмгыяви куркулар инде сез беләсез, ата-аналар әйтәләр, бердәм дәүләт имтиханын татар телендә биреп булмагач инде, алар менә рус телендә укытыгыз диләр. Бу инде төп проблемаларның берсе. Аның турында күп сүз алышып була, әңгәмә хәтта кырып була, чыннан да бу шулаймы, юкмы? Әлбәттә, хәзер бу таләпләрне күздә тотып, безнең сәясәтчеләребез дә аның турында әйтә. Җәмгыяви куркулар инде ул сездә бар, сезнең кагазларыгызда. Киләсе слайдлар. Бу инде уңай яклары татар мәктәбенең, сез аны күрә аласыз үзегезнең брошюркаларда. Киләсе слайд. Мөмкинлекләр. Бу инде безне свод анализыга ашаган нәрсә. Уңай яклар, мөмкинлекләр һәм җитешсезлекләр. Киләсе слайд. Берничә гомуми тәкъдим инде мин сөйләп киттем аларны. ИБР аша, башка слайд. Хукукый иҗтимагый тәкъдимнәр. Бу инде ата-аналар белән эш итү, ата-аналар берлеген булдыру һәм бу ата-аналар берлегеннән булган таләп кую бердәм дәүләт имтиханын татар телендә, башка төбәк телләрдә бирү мөмкинлеген таләп итү. Бу ата-аналардан килә торган эш таләп булырга тиеш. Мәктәпләрдән, мәгариф министрлыгыннан гына түгел, иң беренче чиратта ата-аналардан. Без беләбез инде, менә ата-аналар инде хәзер бик күп нәрсәне хәл итә алалар. Татарстан мисалында без аны күрдек. Әгәр дә татар телле ата-аналар үз берләшмәсен булдырып, шундый таләп турында һәр даим сөйләп китсәләр, бу бердәм дәүләт имтиханын төбәк телләрдә бирү мөмкинлеген үстерер иде.
Бу айрым бер стратегия, аның турында сөйләргә кирәк әлбәттә. Пиар стратегия турында әйттек, татар теле белем нәрсә өчен кирәк. Бу айрым бер пиар стратегия булырга тиеш. Мәгариф журналы бездә юкмы монда? Гаилә һәм мәктәп журналы юкмы? Кызганыч чакырдык аларны. Менә экспертлардан булган киңәш хукукый проблемаларга күбрәк игътибар итү. Россия хукукый системасына карата булган тәкъдимнәр турында менә алар буенча айрым бер бүлек булырга тиеш мәгариф журналларында. Укытучыларыбыз, директорларыбыз, урынбасарлары күбрәк хукукый яктан хукукый якны яхшырак белергә тиеш. Һәм белергә генә тиеш түгел, тәкъдимнәрен дә кертергә тиешләр. Бу бары тик экспертларның эше генә булырга тиеш түгел, бу җәмәгатьчелек тарафыннан, мәктәпләр тарафыннан, ата-аналар тарафыннан яңгыртылган тәкъдимнәр булырга тиеш. Аның өчен һәрдаим сөйләргә кирәк, аңлатырга кирәк, аңлату, агарту өчен алып барырга кирәк. Бу шулай дәүләт сәясәте булырга тиеш. Һәм шулай моны әгәр дә без татар телле мәктәпләр үсеше турында үсеше программасы турында сүз алып барабыз икән, бу программага керергә тиешле әйберләр. Һәм тел үсеше концепциясына да керә алдырлык өлешләр. Киләсе слайд. Милли университетны булдыру дигәнне күрдек инде, без теге атнада милли университет турында фикер алыштык, үз тәкъдимнәрне керттек. Алла берсә инде бәлки ул җәмәгатьчелек тарафыннан эшли башлар. Укытучылар, менә моны күрдек инде. Билингваль төбәкләргә укытучылар стажировкалары кирәктер. Башка менә без дөнья тәҗрибәсен сөйлибез, аны күрергә, карарга кирәк. Без менә монда теория нигезендә генә аны беләбез. Сәләтле укытучыларны татар телле мәктәпләргә баруны стимуллаштыру турында сүз алып бардык. Яңа буын укытучылар, егетләр күбрәк кирәктер мәктәптә. Кем шуның өчен кем шуны хуплый? Барысы да хуплый, чыннан да егетләр татар мәктәпләрендә җитәрлек түгел. Мин бетерәм, соңгы киңәшләр, соңгы слайд. Бу мин уйлыйм төп слайд. Без менә төрле фикерләр нигезендә менә шундый татар телле мәктәпләрнең киләчәк модельләрен яздык. Бу шундый барды гипотеза рәвешендә генә. Бу ниндер бәлки идеаль караштыр, әмма без менә хәзер шундый модельләрне күз алдында тотабыз. Бәлки тагын ниндер модель кирәк, тагын нәрсәдер җитми, бәлки берсен сызылмат ташлыйбыз. Без менә шуның турында әле ахырда сезнең белән сөйләрбез. Мәктәп модельләре тиз генә аңлатып бетерәм инде. Беренчесе ул сәләтле, кызыксынучан балалар өчен аз комплектлы мәктәпләр. Сонцы безнең Казанда бар дигән мәктәп, Мәскәүдә интеллектуаль мәктәп дигән бар, алар менә Актанышта эшләп караганнар иде. Менә шуның типындагы аз комплектлы татар телле мәктәпләр берничә булырга тиеш. Икенчесе ул теге камил инфраструктурасы, бәлки анда бассейн да булырга тиештер. Шундый көчле белем бирү үзәкләре булырга тиеш. Икенче гимназия типындагы, бәлки күбрәк анда инновацион әйберләр дә керергә тиештер. Казан турында әйткәндә инде һәрбер районда андый мәктәп булырга тиеш. Мәскәү районында гына түгел, һәрбер районда андый мәктәп булырга тиеш. Тиеш сүзен яратмыйм, әмма туры килә инде шулай сөйләр. Кем тиеш, шундый сорау туа. Һәм автобус йөри. Әле менә микрорайон буйлап автобус йөри, балаларны китерә ул мәктәпкә. Менә безнең 12нче мәктәп бар, яһуд телле мәктәп, еврей мәктәбе. Анда алып киләр автобус белән. Ни өчен без үзебезнең Казаныбызда шулай берничә шундый мәктәп, татар телле мәктәп булдырып, анда йөртә алмыйбыз балаларны. Бу бик зур проблема, ата-аналардан әйтелгән проблема. Мин ни өчен белмим татар мәктәбенә, чөнки безнең якларда ул юк, һәм мин аны машина белән алып йөртә алмыйм. Шундый проблема бик еш очрашты
очрады ата-аналар фикерендә. Ишенче тип, ул факультетлар системасы шикелле эшләтә торган мәктәп, бу 7-8 класстан башлана, ул берничә кечкенә мәктәп бер канат астында. Ул анда иҗади юнәлеш, медиа юнәлеш, бәлки анда физмат, татар телендә физмат булырга тиеш, һәм башкалар. Дүртенчесе ул чит телләрне, ягъни полилингваль гимназия. Полилингваль гимназия, бишенчесе ул шәхси мәктәп, анда инде аның нигезләре икенче төрле булырга мөмкин. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.